Her yıl sayın Nikolay Ivanoviç Feshин ismindagi Qozan sınlı sәнгать училищесында Татарстанның сәнгать мәктәпләрендә эшләүче укытучы рәссамнар өчен конференцияләр үткәрелә. 2021 елгы конференциянең темасы композиция темасын укыту, проблемалар һәм аны чишү юллары. Тулырак Фәннур Хәсәнов видеоязмасында. Әлеге конференцияда чыгыш ясаучылар үзләренең программалары турында сүз алып бардылар. Сынлы сәнгать, декоратив кулланма сәнгать, архитектура, дизайн турындагы яңалыклар белән уртаклаштылар. Көндәлек тормышта күз аллау, укучыларны реалистик рәсемнәр элементларының нигезләре турындагы белемнәр белән коралландыру, аларда натурадан хәтер, күз аллау буенча рәсем ясау күнекмәләре формалаштыру, рәсем сәнгатенең композиция бүлегендәге яңа ысулларның барлыкка килүе турында мәгълүматлар бирделәр. Хаталарны ачыклау һәм төзәтү турында сөйләштеләр. Вот это возможность для преподавателей поделиться опытом. Әлеге конференция һәр укытучыга ниндидер өстәмә белем, яңалык, укыту процессында кирәкле мәгълүмат бирәчәк. Ни өчен быел композиция темасын алдык? Әлеге тема ул катлаулы тема, 3 зур бүлекне берләштерә. Балаларга дөрес итеп аңлаткан очракта гына хаталар аз булачак. Миңа калса бик кирәкле конференция. Билгеле булганча 2021 ел туган телләр елы һәм халыкара бердәмлек елы дип игълан ителгән иде. Шушы уңайдан безнең Харис Якупов исемендә birinci сәнгать мәктәбендә укучылар һәм укытучылар тарафыннан хайран гына эшләр эшләнелде. Ул татар халык әкиятләренә иллюстрациялар ясау, ул 41-нче библиотека белән Татарстанда яшәүче халыкларның киемнәренең орнаментлары турында лекциялар узды. Һәм аеруча мин әйтер идем композиция дәресләрендә безнең укытучыбыз Валерий Васильевна тарафыннан шундый кызык кына эш башкарылды, ихтирамга лаеклы эш дип уйлыйм. Ул линогравюра техникасында бик кызыклы техника, ул линолеумның кире ягында рәсем ясалып, кагазга төшерелә. Шушы конференция кысаларында ул эшләрнең ничек башкарылуы, укучыларның ничек эшләүләре турында сөйләячәк. Соңрак барлык чыгышлар да тупланып, китап итеп бастырылачак һәм сәнгать мәктәпләренә таратылып, укыту программасына кертеләчәк. Фәннур Хәсәнов, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.